Siz күрмәдегез мәллә? Аллаһ сезгә күкләрдә вә җирләрдә булган нәрсәләрне буйсындырды һәм сезгә нигъмәтләрен ирекле кылды. Йылы кояш, зәңгәр күк йөзе, аларны чагылдырган күл киңлеге, хуш исле чәчәкләр, яшел үләннең генә дә күпме төсмере. Без гаҗәеп гүзәл дөньяда яшибез. Әмма бу фани матурлык үтеп китүчән. Ә нинди мәңгелек? Әйдәгез аңларга тырышып карыйк. Хөрмәтле дин кардәшләребез, милләттәшләребез, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сезгә Раббыбыздан иминлек, аның рәхмәте һәм бәрәкәте ирешсен. Рамазан ае чыгарылышларын дәвам иттерәбез. شهر المحبة مرحبا. Юсуф хәзрәт, саламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рамазан ае мөбарәк булсын хәзрәт. Амин һәрберебезгә дә. Казаныбызның, мәркәзебезнең шушы Кабан арты мәчетендә Рамазан ае ничек уза сөйләп китегезче. Әлбәттә, Рамазан ае Аллаһ Тәгаләнең безгә бүләк итеп биргән зур кунагы җибәргән һәм без ул кунакны ел буе сагынып, зарыгып, сусап көтеп алабыз. Менә дөресен әйткәндә, әле бер көнне дә ярдәмчеләремә дә әйттем, мәйтәм, ел буе Рамазанда яшәргә. Чөнки менә урыслар әйтәләр бит, движуха. Менә бу хәрәкәт, менә бу шабу, тегендә әзерләргә кирәк. Монда бу менә шул хәтле күңелгә рәхәт. Ифтарлар бармы? Таравих ничек уза? Аллаһка шөкер, көн саен таравихларыбыз бара. Аллаһның рәхмәте, Казанда бик күп мәчетләрдә инде 2-3 аят белән генә түгел, хәзер хатым кылалар, чөнки безнең инде хафизларыбыз күбәйдеме. Әлбәттә, инде безгә таҗик, үзбәкләр дә ярдәм итә монда. Аллаһка шөкер, кеше хәзер тиз генә таравих укыйм да 20 рәкәгать кайтам дип бармый. Кеше озак итеп, сәгать ярым, 2 сәгать торалар. Менә ул инде кеше, димәк, рухи яктан үзгәрә, алга таба бара. Һәм менә кайчандыр бу мәчеткә барыйк әле, монда таравихлар кыскарак дип түгел, юк, монда Коръән чыгалар дип кешеләр килә. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, баскычларда да кешеләр укый. Үзебезнең дә мәчет бик кичкенә, кызганыч, менә урамда да каверларны җәеп укыйлар, каләмнәрне. Аллаһка шөкер, таравихларыбыз бик күңелле, бик рәхәт бара. Аның өчен дә әлбәттә без елдагыча ифтарларыбызны әзерлибез. Безнең инде зур чатырыбыз бар. Ул чатырда безнең ирләр 500ләп һәм инде хатын-кызлар 200ләп безнең аерым шул көн саен 700гә якын кешегә монда әзерлибез ризыкны. Һәм аерым безнең бит инде үзебезнең приют человека дигән үзебезнең эшебез бар. Инде ничә ел без аның белән шөгыльләнәбез. Анда инде без көндезге аштан без күчтек кичкә. Без кич белән ифтар итеп аларга таратабыз. Шуңа күрә безнең үзебезнең мәчеттә генә анда приютка 400 порция әзерләнә. Менә көн саен 1000-1100 порция пешерәбез инде. Субханаллах, хәзрәт, бу бит инде зур эш. Моны ничек оештырып бетерергә мөмкин? Ничек оештырып бетердегез? Кайбер гарәп илләрендә, кайбер төрек илләрендә 1000 кешегә түгел, 10000 кешегә пешерәләр көн саен. 20000 кешегә пешерәләр көн саен. Шуңа күрә без алардан ким түгел һәм ким булырга тиеш түгел. Менә мәсәлән, үзебезнең мәчетне генә алсак та, мин бит әле мөхтәсиб булсам да, үземнең мәчетне кайгыртам беренче. Мәсәлән, безнең Рамазан ае җиткәнче ел саен бер көндә калмый. Мәсәлән, без быел менә шушы 400дән тыш, чөнки 400не безнең инде Аллаһның рәхмәтләре яусын, Nefis Cosmetics каплап бара. Бу безнең һәр айны безнең көн саен 400 кешене бездән пешеп китә приютка, ансы Nefis Cosmetics. Монда без халыктан җыймыйбыз. Халыктан җыябыз 700 кешегә, менә 150 мең дип без игълан иткән идек. Аллаһка шөкер, безнең ураза җиткәнче бер көн калмады. Хәтта беренче таравихта әйттем, рәхмәт барыгызга да, менә ул бит теге ни кебек, кунак килгән, ә син идәнеңне юып бетермәгәнсең кебек. Көннәр тулмаган һаман. Туктале, кунакка көтеп тора әле, мин идәнне юып бетерәм дә, ул көтеп торган кебек. Аллаһка шөкер, андай хурлыкка калмадык дип әйтимме? Бер көн калмады. Ул бит инде барыбер карасаң 4 миллион, 5 миллион акча ул. Халык ышана, халык китерә. Аннан соң Рамазанда кеше уяна, һәм алар яңадан килә башлыйлар. Менә миңа да көн бирегез әле, миңа да көн, хәзрәт, без бит дус синең белән. Мәйтәм, мин бит теге безнеңчә әйткәндә по блату 31 көнне бирә алмыйм. Рамазан бетте, бездә юк. Ләкин без җыюны туктатмадык, чөнки без башка мәчетләргә бирәбез. Безнең мөхтәсибәттә 30га якын мәчетебез бар. Безнең башка районнарда әйтик, хезмәттәшләребез, партнерларыбыз бар. Без алар белән бергә эшлибез. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, без үзебезнең мәчет кенә дип, безнең андай эгоизм юк. Без менә
Біз әзір бүтін мәчеткә булдыра алсак бирегә, чөнки ул безнең җегетләр, безнең хәзрәтләр алар, безнең мәхәлләләр, ул бит аннарысын бит мәсәлән бүтін районда да Казандагы кебек байлар булмый. Дөресен әйткәндә, шул районнардагы байлар монда күчәләр. Һәм алар безгә киләләр. Шуңа күрә без аларны җибәрәбез. Сез кайсы районнан? Мин каяндыр Кайбыштан, мин каяндыр Түбән Камадан. Әйдәгез менә шалтыратабыз хәзрәтенә, шунда ифтар үткәрегез әле дип без аларны җибәрәбез. Бүлешсеннәр, бу бит Рамазан ае. Бу йоклап ята торган ай түгел, зарланып йөри торган. Бу хезмәт итә торган ай. رمضان يا شهر المحبة مرحبا. Шуннан да Рамазанны игелекле гамәлләр айы дибез һәм мөселманнар бу вакытта, менә үзегез дә әйттегез, уяналар һәм тагын да юмартрак була башлыйлар. Бу Ләйсирә, менә мин имам буларак әйтәм, бу сизелеп тора. Кеше уяна, гомергә, мәчеткә нәрсә кирәк, ярдәм кирәк дип сорамаган кеше килә бу айда. Беләсезме? Нинди ярдәм? Әгәр дә без хәзрәтләр йоклап ятсак монда Ләйсирә, бу безгә зур җинаят булачак. Без халыкны уятырга тиеш, уянырга гына түгел, уятырга тиеш. Без борчылырга гына түгел, борчырга тиеш бу айда. Кеше хезмәт итеп калсын. Ә менә садаканы ни рәвештә бирү хәерлерәк? Нинди садака бирү дөресрәк? Нәрсәдән менә кайсы садакадан адәм файдасына, адәм баласына файда булачак? Әлбәттә, беренче чиратта кеше закатны бирергә тиеш. Әгәр дә ул закат бирүче икән, закатын бирмичә, закат ул мәҗбүри салым, налог дин ягыннан куелган. Бай кешегә. Әйе, әгәр дә ул нисапка туры килә икән, шуңа күрә кеше кайгыртырга тиеш беренче закатын. Ул әйтик, фарыз намазын укымыйчы, төнне тәһаҗҗүд укып кына җмәгъгә керә алмый. Ул ястуын укырга тиеш. Менә шуның кебек закат бирүче закатын бирми икән, аның каядыр садака биреп йөрүдән файдасы бигез булачак. Бу беренчесе. Шуңа күрә без Рамазанда да закатларыгызны биреп битерегез дип кешене өндибез. Ә булай кеше карарга тиеш, кеше нәрсәгә мохтаҗ? Ул яшәгән заманада, ул яшәгән илдә, җирлектә, ул авылда кемгә, кешегә нәрсә кирәк? Менә пәйгамбәребезгә бер кеше килеп сорады. Вафат булган әнием мәрхүмә өчен садака бирсәм буламы диде. Пәйгамбәрбез була диде. Ниндине бирим? Су бир диде. Пәйгамбәребез гарәп ярым утравында яшәде, шүлдә яшәде. Халык сусыз интегә иде. Шуңа күрә иң саваплы әйбер кыюлар сатып алдылар. Казыдылар, чишмәләр кешегә бирделәр. Шәхси чишмәләрне сатып алып, иҗтимагый, общественный чишмәләр ясадылар. Менә бу иң кирәге. Шуңа күрә бүген дә карага кирәк. Мәсәлән, кемнедер ашатырга кирәк, кемнедер киендерергә кирәк, кемгәдер бәлки психологик ниндидер ярдәм кирәктер. Ул менә кешегә нәрсә актуаль бүген, шуны бирергә кирәк. Хәтта бит Аллаһ Тәгалә дә әйтә: "Лән танануль бирра хатта тунфиқу мимма тухиббун" ди. Сез бер кашанда изгелеккә ирешә алмассыз ди, үзегезгә якын булган әйберне бирергә өйрәнмичә ди. Шуңа күрә менә кай вакыт бар бит татарда, авылда керә дә, "Кара әле сөтем ашып бетә инде, мен сиңа бирим әле, әрәм булмасын" диләр. Яки менә бу пирогны безнең өйдә ашаучы юк барыбер ди. Әйдә алып кит әле дип әни балаларына әйтә. Ул дөрес түгел. Садаканы үзеңә кирәкмәгәнне түгел, ә менә якын, үзеңә якын булганны бирергә кирәк. Һәм ул кешегә дә кадерле булырга тиеш. Юсуф хәзрәт, хәтерләсәгез, без сезнең белән нәкъ шушы залда 3нче ел бугай ахырсы насихат тапшыру өчен әңгәмә яздырган идек. Һәм ул вакытта таравихлар Йылы-йылы. Әйе, Чөнки мәчетләр буш иде. мәчетләр буш иде, таравихлар үткәрелми иде. Авыр вакыт иде, әйме. Менә Күңелгә бик авыр вакыт иде. Чөнки буш мәчеттә, Рамазан, буш җомгада мин инде теге урыслар әйтәләр бит, мышечная память дигән кебек, мин килеп утырайым шушында. Камера куеп булса да мин җомгалып бара идем, чөнки кеше юк иде. Нишлисең инде? Ә менә быел азык-төлеккә һәм башка товарларга бәя арткан һәм тынычсызлык заманында тагын да авыррак сыман кешеләргә. Менә шушындый авыр заманнарда кешегә бирүе, садака чыгаруы үзенең малыннан бер дә җиңел түгелдер, аның күбрәк аласы килә торгандыр. Әмма дә ләкин адәм баласы, бигрәк тә мөселман кешесе кайсы очракта утышта кала, биргәндәме, алгандамы? Әлбәттә, алырга, сорарга язмасын. Ләкин кемгәдер Аллаһ шундый санау бирә. Аңа сорарга туры килә. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә бирергә насыйп итә. Әмма пәйгамбәребез нәрсә диде? Өстәге кул бирүче, астагыдан хәерлерәк диде. Шуңа күрә без үзебезне дә, балаларыбызны да, яшьләрне дә тәрбияләргә тиеш, астагы кул белән яшәргә түгел, сорап. Без сорыйбыз Аллаһтан гына. Шуңа күрә без Аллаһтан сорыйбыз. Кеше бирергә тиеш. Аның өчен кеше эшләргә тиеш, хезмәт итәргә тиеш, кеше тырышырга тиеш. Шуңа күрә алучылар, сораучылар артса да бу хәлләр белән Аллаһка шөкер бирүчеләр дә арта.
тамак аш булса да, кешенең күңеле киң булырга тиеш. Һәм бирегез, менә туганнарыгызга күчтәнәчләр җибәрегез. Бүген менә Себердәге апаңа бүген рәхәтләнеп басасың да кнопкага. Бушлай бесплатный доставка белән күчтәнәч китерәләр өенә. Бу синнән була. Әниеңә җибәр. Менә мин бик күп яшьләрдән сорыйм. Ай сайын әниеңә күп акча биреп барасың. Алар аптырыйлар. Нигә ди? Әле әни аларга бирә торгандыр. Хатыныңа бирәсең бит. Хатын яратсак та ничек кенә ул әнидән кадерле була алмый. Бой яшисең килсә, бәрәкәтле яшисең килсә, әниеңә бир. Пәйгамбәребезгә бер кеше бик зур садака алып килде. Иң бай бакчасын бирде, хөрмә бакчасын. Уйлап карагыз, ул производство иде. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Туганнарыңа өлеш моны диде. Туганнарда бәрәкәт. Туганлык җипләре кирәк. Мохтаҗ булмаса да туганыңа күчтәнә җибәр. 1 кило апельсиныңны җибәр, мандариныңны җибәр, кирт. Менә бу әйбер җитми безгә. Бу безне байыта. Менә бу илдәге барган ыгы-зыгылар да, безнең бәя артулар да, ул бит җәмәгать сияси проблемалардан гына килми, безнең гынахлар күбәя. Без бүген аралашмыйбыз. Без бүген туганны күрми бүген. Бүген кеше туганына барганча, әнә 2 айда йөри 5 сәгать. Аллаһ Тәгалә әйтте, менә ябам 2 ягызны диде. Туганга йөрегез диде. Апагызга барыгыз диде. Бәлки менә ябылгач булса да барыбыз хәт. Менә шуңа күрә кеше уйланырга тиеш. Былай гына түгел бер әйбердә. Аллаһ Тәгалә, ләкин кем әйтмешли, җан биргәнгә җан бирә. Димәк, исламча, чын мөселманча яшәү шулай була инде, хәзрәт, сез сөйләгәнчә. Тырышабыз инде, әмма гел алайык була дип әйтсәк тә, без үзебездән Ләйсирә хәерлерәк кешеләргә карарга тиеш. Әгәр дә кеше тәрзәсеннән карап, күрше исереген күреп, "Яра, мин алай түгел бит әле, бер кайда эшләми үзе дә, хатынын карамый, семьясын карамый, но бит алай иттереп җөрмим бит әле, хатын кыйнап" дип, шуңа куанса, алай булмый. Ләкин без сахабаларга карасак, милләтебезне алга алып бара торган эшкуарларыбызга карасак, көчле халыкка хезмәт итүче хәйриячеләргә, җитәкчеләргә карасак, үрнәк алырлык кешеләр бар. Шуңа күрә өскә карап үрнәк алырга кирәк, астага карап шөкер итәргә кирәк. Рәхмәт җавапларыгыз өчен, хәзрәт. Аллаһ ярдәменнән ташламасын, эшегездә уңышлар телибез. Мин һәрберебезне дә. Аллаһ рәхмәт итсен. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. رمضان يا شهر المحبة مرحبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. رمضان يا شهر المحبة مرحبا.
Булат хәзрәт, саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Рамазан айы мөбарәк булсын хәзрәт. Сезгә дә мөбарәк булсын. Инде билгеле булганча Рамазан айы ул Аллаһ Тәгаләдән килгән безгә кадерле кунак. Без аны каршы алырга тиешбез һәм дә һәрбер мизгеле безнең өчен файдалы булып тора һәм бу Рамазан айының кадерен белеп, һәр мизгелен файдалы эшләргә сарыф итәргә тиешбез. Рамазан ураза айы билгеле хәзрәт, монысы шиксез, әмма шул айда ураза тотучылар белән бер рәттән әле бөтенләй ураза тотмаучылар да бар бит, бәлки санаулы көннәр генә тотучылар бар, бәлки аена бер генә көн ураза тотучылар бар, шул ук вакытта бер көндә ураза тотмаучылар бар. Әгәр дә адәм баласы менә шушы ай дәвамында бер генә көн булса да ураза тотарга ният кылса, тота алса, аның шушы бурычы җилкәсеннән төшәрме, һич югында шушы көн өчен генә булса да. Әйе, һәрбер көн уразаның Рамазан аеның һәрбер көне аерым бер бурычы булып тора. Аның өчен ничә көн тотты икән, шул кадәр көн аның менә шул бурычын каплаган була. Димәк, мин ай буе ураза тота алмыйм, шуңа күрә бер көндә ураза тотмыйм дип әйтергә үзеңне акларга ярамый, бер көн тота аласың икән, тотарга кирәк. Әлбәттә, әлбәттә. Хәзрәт, Рамазан аендагы уразага кагылышлы берничә практик сорауны да бирим әле сезгә. Бирегез. Бер тамашачыбыз сорый. Ниятне сәхәрдә тел белән әйтергә оныттым. Гәрчә кичтән ятканда уразага торам дип уйлап яттым. Тоткан уразам уразадан китәрме ди ул. Монда күп кешеләр ниятне дөрес аңламыйлар. Ниятне ул аерым тел белән әйтелә торган формула буларак аны беләләр. Ягъни, мәсәлән, мин ул ниятне әйттем икән, ул вакытта минем уразам яисә башка гыйбадәтем кабул була дип уйлыйлар. Тел белән әйтмәгән икән, ул вакытта кабул булмый. Ләкин ният лексик мәгънәсенә караган вакытта, ният ул безнең күңел эше. Ягъни, минем берәр нәрсә эшләргә җыенуым. Мәсәлән, мин ашарга җыенам икән, мин димәк ашарга ниятләдем дигәнне аңлата. Аңлыйсызмы? Намаз кылырга мин җыенам икән, ул минем күңелемдә бар икән, менә бу җыенуым бар икән, ул вакытта ул минем ниятем була. Менә шулай итеп кабул итәргә тиешбез. Аның өчен, әгәр дә кичтән белә торып, менә бу мәсьәләне белә торып, ул әгәр дә ураза тотарга җыенган икән, ул вакытта аның уразасы һәм нияте ният була, уразасы ураза була. Рамазан уразасында килеш, онытылып, ашап яки ичеп куйсаң, уразаны дәвам итәргәме? Һәм икенче сорау, аны кабат кайтарып тотаргамы аннары? Әгәр дә онытылып ашый яисә эчә башлый икән, яисә уразаны боза торган һәр төрле гамәлне башкара икән, ләкин онытылып нәрсәне аңлата? Ураза тотканны онытып ашый яисә эчә башлый икән, ул вакытта әгәр дә ул гамәлне туктата икән, хәтерләгән вакытта, ягъни искә төшергән вакытта ул гамәлне туктата икән, ул вакытта аның уразасы бозылмаган була. Уразасы бозылмаган була, ул уразасын дәвам итә. Ләкин инде әйткәнемчә, аның бер шарты бар. Ул гамәлне туктатырга кирәк. Мәсәлән, ул ашый башлады икән, онытылып ашый башлады икән, авызын тутырды икән, берничә йотым да ясады, ләкин соңыннан искә төшерде. Авызында ризык бар. Ул ризыкны авызыннан чыгарырга тиеш, һәм дә авызын чайкарга тиеш, ягъни чистартырга тиеш. Ул вакытта уразасын дәвам итә, аның уразасы бозылмаган була. Димәк, кайтарып та тотарга кирәк. Кайтарып та тотарга кирәк түгел. Субханалла, динебез шундый җиңел дин бит хәзрәт. Әйе. شهر المحبة مرحبا. Булат хәзрәт, менә белүебезчә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның шундый хадисе бар, ураза тотучының авыз ачканда кылган дугасы кабул була дигән. Ул бөтен кешенең дә, ураза тоткан бөтен кешенең дә дугасы кабул була дигән сүзме? Әллә инде берәр төрле шартлары бармы? Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйтә: 3 төрле кешенең дугасы кабул була. Иң беренче чиратта ул да булса гадел имамның, ягъни җитәкче дип әйтәбез инде аны. Икенче иттереп әйтә: "Ас-саим хатта юфтир", ягъни ураза тоткан кеше уразасын
ашканчыга кадәр, ягъни авызын ашканчыга кадәр, яисә үзенең авызын ашкан вакытта, ифтар кылган вакытта, яисә ифтар кылганчыга кадәр, башка риваятта әйтелә. Һәм дә өченче групп кеше, ул да булса мазлум кешеләр, зулым астында калган кешеләр. Һәм монда Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәллям һичбер нинди шарт кушмый, бары тик әйтә, җитәр ки ул ураза тоткан кеше булсын, аның уразасын һичшиксез Аллаһ Тәгалә кабул итәр. Билгеле булганча, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәллямның хәтта кушаматы бар иде, Мөхәммәд Әмин, Әмин, ягъни ышанычлы кеше, аңарның, ягъни аның һәрбер сүзенә ышанырга тиешбез, ышанырлык кеше. Аның өчен монда теге бер нәрсә дә кушарга кирәк түгел. Ягъни әгәр дә кеше уразаны тота икән, ул вакытта аның дугасы һичшиксез кабул булыр. Бу да Рамазан айының никадәр өстен икәнлеген күрсәтә, никадәр фазилатлы ай икәнлеген күрсәтә һәм Аллаһ Тәгаләнең безгә карата мөнәсәбәтен күрсәтә һәм дә бигрәк тә ураза тотучыларның дәрәҗәсен күрсәтә һәм ураза тотучыларга карата Аллаһ Тәгаләнең мөнәсәбәтен күрсәтә, мәрхәмәтен күрсәтә. Рамазан таравих намазлары айы, хәзрәт, гомумән таравих намазлары шушы Рамазан аенда гына укыла бит. Менә мәчеттә бабайларыбыз, гомумән бабайларына түгел, мәчеттә җыелган мөселманнар таравих намазлары арасында тәсбихлар әйтәләр. Әгәр дә таравихны өйдә укысаң, бу тәсбихларны уку, әйтү мәҗбүриме? Нинди укырга кирәк? Мәҗбүри түгел, тәсбих уку мәҗбүри түгел, ләкин динебез буенча хупланган гамәл, чөнки һәр төрле зикр, һәр төрле тәсбих ул динебез буенча хупланган гамәл булып санала. Аның өчен без укый торган, мәсәлән, мәчетләрдә укый торган тәсбих ул кайбер фикъ китапларында, шаригать китапларында риваят ителә. Субхана зил мульки вал малакут дип башлана. Кайбер илләрдә салават укыйлар, кайбер илләрдә бәлки башка тәсбих әйтәләр. Аның өчен нинди тәсбих әйтелсә дә, нинди зикр әйтелсә дә, нинди, мәсәлән, салават әйтелсә, аның урынына алар бөтенесе дә шаригать буенча хупланган гамәлләр булып торалар. Җавапларыгыз өчен рәхмәт сезгә, хәзрәт. Үзегезнең дә дугаларыгыз кабул булсын. Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын. Амин, амин. Сезгә дә шулай ук. Аллаһ Тәгалә барчабызга да тәүфик берсен, һидаят берсен. Безгә, безнең якыннарыбызга, безнең бөтен белә торган кешеләргә Аллаһ Тәгалә һидаят насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Субхана зил мульки вал малакут. سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار